Татар мәдәниятен саклап, милли газета чыгарып киләләр. Киров татарлары бүген ничек гомер итә? Миллилекне саклау өчен нинди эшләр башкаралар? Эфирда таяну ноктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шунда без бүген Киров өлкәсе татарлары, Киров татарлары турында сөйләшәчәкбез. Әзилә ханым, тарихтан башлыйбыз без гадәттәгечә. Менә Киров өлкәсендәге татарларның тормышы кайчаннан башланып китә? Менә башта әйтеп китәргә кирәктер, инде Киров өлкәсендә безнең татарлар саны бүтән регионнарга караганда азрак дип уйлыйм. 37 меңгә якын татар яши. Менә соңгы перепис тагын күрсәтер, халык саны алу күпме икәнен. Инде Киров өлкәсе безнең Идел буе федераль округына керә. Ул 1936 елда оештырылган. Аңгарчы инде Киров өлкә Нократ буйларына инде безнең татарлар күчеп килгәннәр. Бу менә Болгардан купецлар сату алу эшләре белән килгәннәр. Алар үзләренең кешеләрен калдырып, менә шушы татарлар барлыкка китергәннәр. Оннан соң инде менә Алтын Урданың һөҗүме аркасында татарлар инде күченеп, менә безнең якларга, монда тынычрак якларга күченеп килергә мәҗбүр булганнар. Менә ул да инде безгә бу 14нче гасырның 2нче яртысында булган вакытта инде күпләп күченгәннәр. Менә шундый күпләп шул вакытта күчләп килгән татарлардан безнең Карино дигән авыл бар. Бик шундый үзенчәлекле, ул Кировка якын, төньякта безнең Карино татарлары барлыкка килгән. Ул үзе Карино татарлары, үзе бер этнографик группа инде. Бүген татар авыллары күпме менә? Ничек Татар авыллары безнең менә Шипшин татар авыллары менә безнең 2 Нократ Аланы районында урнашкан һәм Малмыш районында 6 төп татар авылы бар дип исәплибез без. Һәм анда бары татарлар гына яши, әллә кушылып яши? Хәзер инде төрле халыклар яши, әмма ләкин ул халыклар татар авылында яшәгәч безнең татарча аралашалар. Менә безнең мөхит татар мөхит авыллар. Татарлашканнар, әйе. Һәрбер төбәкнең, һәрбер регионның үзенчәлекләре була. Татарлар беләбез инде барлык чит илләрдә дә дип әйтик инде яшиләр бүген төрле төбәкләрдә, ләкин һәр үзәкнең, һәр төбәкнең үзенчәлекләре була. Менә Нияз хәзрәт әйтеп китсәгез иде, татар җанлы һәм милли үзаңны саклаган татарлар күпме Киров өлкәсендә? Әйе, әлбәттә, безнең инде шушындый динебез, милләтебез өчен инде кайгыртучы милләттәшләребез бар. Инде алар үзләре менә безнең мәчет эшчәнлегендә, гореф-гадәтләрдә була үткәрелә торган бәйрәмнәрдә, Самат туй булсынмы, башкасы булсынмы, үзләренең өлешләрен кертәләр. Ярдәм итәләр. Мәчетләребездә инде, әлхәмдүлиллә, менә без тырышабыз яшьләргә динебезне өйрәтергә, динебезнең кыйммәтләрен өйрәтергә. Шул сәбәпле төрле чаралар үткәрәбез. Шулар арасында инде Коръән бәйгеләре елда уза безнең. Инде кыш көне, инде балаларга сәламәтлек көннәре оештырабыз. Әлбәттә, инде балаларны шушындый милли, дини, рухи ярдәм яктан булышучылар булмаса, әлбәттә шәп булмас иде. Әлхәмдүлиллә, менә шушы эшләребезне эшләтеп киләбез. Яшьләребезгә телебезне, динебезне, милләтебезне куатлар өчен инде шушы чараларны үткәрәбез. Менә җәй көнне инде безнең балаларга җәйге ял чаралары уза, һәм бу балаларга бик ошый. Алар шушында телебезне өйрәнәләр, динебезне өйрәнәләр, үзебезнең инде гореф-гадәтләрне өйрәнәләр, һәм шушының белән инде милләтебезгә үсешенә яхшы тәэсир итә дип инде мин әйтә алам. Балалар дигән фәхән мәктәпләрдә хәл ничегрәк бүген? Татар телен үстерү буенча, саклау буенча, татар телендә укыту бармы гомумән? Бу бит мәсьәлә бик кискен тора хәзер. Әйе, безнең мәктәптә татар теленең биткәне юк, Аллага шөкер. Берәр сәгать билгеле хәзерге вакытта ким инде. Бер генә сәгать, менә быел 5тән инде яңадан 2 сәгать бирә башладылар. Татар теле әдәбиятын укытасы булды, бу укытабыз, Алла бирсә. Балалар безнең чит рус балалары да бар, ләкин ул рус балалары да инде күбесе хәзер бик әйбәт татарча сөйләшәләр һәм бик әйбәт итеп үзара аралашалар. Һәм төбәкнең өстенлекле якларының берсе ул да булса газета чыгасы милли татар телендә. Гөлнара ханым, менә аның турында сөйләсәгез иде. Ниндирәк тираж белән чыга, кем өчен чыга? Укыйлармы, ихтыяҗ бармы әлеге газетага гомумән? Киров өлкәсендә безнең бердән-бер татар газетасы, ул Дуслык. Инде менә бу узган ел аңар 30 ел булды. Дуслык газетасының чыга башлаганына бер уйласан, инде ул әз гомер 30 ел. Икенче яктан карасан, димәк 30 ел безнең инде үзебезнең укучыларыбыз бар. Димәк инде без кемгәдер кирәк. 30 ел яшәгәнбез икән. Безнең газетаның тиражы
әллә ни зур түгел, 780 дәне хәзерге вакытта инде. Ул безнең өлкәбезнең 3 районы өчен чыга. Малмыж районы, Нократ аланы һәм инде Вяткан сул як ярында урнашкан Көлмез районы. Нәрсәләр турында язасыз менә? Эштәлеген индирәк әле газета. Безнең ул төрле тармакларны яктырта. Менә шушы мин санап киткән авылларда, районнардагы халыкның тормышын, мәдәниятен, менә андагы яңалыкларны барысын да күрсәтеп бара. Димәк, безнең шушы 3 район гына ала дигән сүз түгел. Инде безнең авылыбыздан, районнарыбыздан чыгып киткән кешеләр хәзерге вакытта инде Санкт-Петербургта яшәүчеләр, да инде Мәскәү якларында яшәүчеләр дә алар инде электронный вариантын алдыралар. Инде хәзер без тыгыз элемтәдә торабыз инде Балтач районы белән. Ондагы татар теле укытучылары бигрәк тә инде яратып алдыралар, чөнки алар үзләренең мәкаләләрен, балаларының мәкаләләрен онда бастырып чыгара алалар. Шулай ук инде безнең bir ayga bir тапкыр инде, мәсәлән, яшьләр өчен полоса чыга аерым, bir тапкыр инде нәниләр өчен аерым полоса чыга, һәм инде газета сайын инде безнең тәмле тамак дигән бүлеге бар инде, тамчы гөл димәк анда төрле киңәшләр. Димәк, кем нәрсә тели, шуны таба алайын сезнең газетаны. Без саннар турында да әйтә башлаган, 2002 елда менә Киров өлкәсендә 43415 татар теркәлгән икән. 2010 елда 36457 татар теркәлгән. Саннар сизелерлек кими башка регионнар белән чагыштырганда, менә Язлыха нәрсә белән бәйлисез сәбәпләрне? Китәләрме? Ниндир катнаш никахлар буламы? Чөнки кайбер регионнарда менә сезнең белән чагыштырсак, мәсәлән, шулык Мари илендә анда берничә меңгә генә кимегән. Сезнең якынча 7000 кешегә кимегән. Бу бит инде булай да күп булмаган милләт өчен дип әйтик инде. Менә сезнең өлкәдә 36000 калу куркыныч яный дигән сүз. Әле киләсе халык сан исәпкә алар нәрсә күрсәтер? Менә сәбәпләрен нидә күрәсез? Менә сәбәбен аның китәләрме дидегез сез, ул китүдән дә бәйләнгәндер. Әмма ләкин мин төп сәбәбен ул китү, бездән күчеп китү татарларның куймас идем алга. Бездә катнаш никахлар бик күп. Менә шуның нәтиҗәседер дип уйлыйм, менә шушы татарларның саны азаюын. Татарстан белән менә якын урнашуы ниндирәк өстенлекләр бирәме, яисә киресенчәме? Ничегрәк бәйлисез? Татарстан түгел, Казан белән дөресрәге. Ой, Казан безнең бөтенләй, безнең өчен мәркәз, ул безнең өчен кыйбла. Без Казаннан башка мин үземнең күз алдымда китерә алмыйм. Менә 2010 елда Киров өлкәсе татарларының милли мәдәни мөхтәрияте төзелде безгә. Әнә шул беренче көннән башлап, менә бөтен татар конгрессы, мәдәният министрлыгы, мәгариф министрлыгы, шундый без тыгыз элемтәдә эшлибез, Аллага шөкер. Алардан башка без булай эшли дә алмас идек. Чөнки бик зур проектлар без гамәлгә ашырабыз. Менә 10 елдан бирле инде безнең балалар белән, яшүсмерләр белән бу проектты эшли, татарларның этнә милли мирасын өйрәнү дигән проект. Бу проектның методик материаллар конкурсында да катнаштым, мин җибәрдем Мәскәүдә, ни бөтен Рәсәй күләмендә беренче урынны алган проект бу. Бу бик гамәлгә ашырыла, бу бик кирәкле проект, чөнки монда без bütün нәрсәне балалар белән 2 яшьтән өйрәнәбез, китаплар чыгарабыз, фестивальләр уздырабыз. Менә бу этнограф слетлары, менә быел 11 ел булырга тиеш хәзер. Инде шалтыратулар качан була, пандемия булгач каламы дип инде. Менә балалар белән эшләргә тырышабыз, яшүсмерләр белән. Әмма ләкин менә аннан соң ничек дип әйтим инде, ил буенча да бит инде үлүчеләр бик күп. Үлүчеләр бик күп, бәлки менә бу статистика вакытында хәзер улыгаябыз бит инде барыбызда, менә шуның белән дә бәйлидер дип беләм мин. Кемдер менә үзен бәлки татар дип язмый башлагандыр, шул катнашников дәрәҗәсендә күбрәк андый тенденция күзәтелә. Мәсәлән, башка милләт вәкилләренә өйләнәләр, кияүгә чыгалар да һәм алар милләте булып куелалар. Әйе, менә ник инде рус егетләренә чыкты татар кызлары бит инде барыбер Иванова булалар ичинде. Киресенчә булса, мәсәлән. Менә киресенчә андый чыраклар юк буга әле. Барбыр татар булып калалар. Бармы? Бик сирәк инде алар, но алар инде ул статистиканы үзгәртмиләр, инде ул әзгенә андый берничә шундый гаиләләр алар үзгәртмиләр инде статистиканы. Һәм күбегезнең фикерендә яшүсмерләр балаларга бик зур басым ясый дип әйттегез. Сез дә үзегезнчә мәктәптә аңлашыла инде. Нияз хәзрәт, менә яшьләр дингә тартыламы хәзер? Киләләрме? Ул бит дин шулай ук менә милләтне һәм телне саклап калуда бик зур роль уйный. Менә сез ниндирәк үзгәрешләр сизәсез? Әлбәттә инде яшүсмерләр, балалар, Алла систа, алар гөнаһсыз, алар бак дип әйтәбез шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйткән, балалар туганда фитр иман белән туа дип. Динебез турында аларны белән очрашсаң, алар белән сөйләшсәң, алар кызыксына,
Алар дин белән кызыксына башлыйлар, мәчет белән кызыксына башлыйлар. Һәм инде аларда шушы, әлбәттә, инде имам хатипме яисә инде мәчеттә, шушы мәдрәсәләрдә аларны укытучы шәхсеннән дә күбәйеп тора. Улар шушы мәгълүматны ничек дип җиткерә. Инде шушылай менә яшь үсмерләрнең кызыксынуы бар. Һәм дә инде менә шушы без төрле чаралар үткәреп, монда дингә генә түгел, монда сәламәтлек өчен дә, рухи ризыкта шушында була инде, һәм инде спортта була, телдә була, ягъни шушы бергә кызыксыну чаралары үткәрәбез. Һәм инде әлбәттә шулай итеп дини нәзарәтенең максаты да шулай инде һәрбер мәчеттә, һәрбер җирлектә дип әйтик, авылда булсынмы ул мәчет бар икән, ул мәчеттә урын булырга тиеш, сабыйлар өчен дә, олылар өчен дә һәрберсенә нинди дә булса чаралар үткәрергә кирәк. Һәм инде без шушыны үткәрергә тырышабыз. Һәрбер атна менә кыш көннәре башлангач инде балалар өчен ял көне укулары оештырабыз. Шушы укуларга балалар киләләр. Әлбәттә инде телибез күбрәк булуларын, монда инде әти-әнинең дә шушы әйбергә игътибар бирүе кирәк. Шуңа күрә әти-әниләр белән дә эшләргә кирәк. Чөнки бүген динебезне кайгыртыйк дисәк, динебезне, милләтебезне, телебезне үстерик дисәк, безгә инде гаилә белән баласы булсынмы, әти-әнисе булсынмы, яисә мәктәп булсынмы, бергәләп эшләргә кирәк бу урында. Һәм беренче рәттә гаиләдән башларга кирәктер. Менә Киров өлкәсендә татарча сөйләшәләрме, юкмы? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыруы, студияга бүген Киров өлкәсе татарларын җыйдык. Һәм яшьләр турында берникадәр сөйләшә башлаган. Гөлнар ханым, чыннан да татарча аралашу бар микән бүген? Яшьләр арасында булсынмы ул? Менә гомумән мөхит ниндирәк? Әле аерым урыннарда, менә шул ук бәлки милли оешмаларда гына сакланып каламы ул татар телендә аралашу? Менә ниндирәк хәл сезнең өлкәдә бүген? Юк, безнең өлкәдә Аллага шөкер дип әйтерлек, әле татарча аралашалар, татарча укыйлар. Менә мин үзем бу хезмәт урынына килгәнче 20 ел мәктәптә татар теле әдәбияты укыттым. Анда инде безнең менә янәшәдә безнең рус кумбашы дип атыйбыз, инде анда рус балалары яшиләр. Менә алар татарларга кушылып, алар татарча сөйләшәләр иде. Татарча укыйлар, татарча язалар, татарча безнең белән әңгәмәгә керәләр. Хәзерге вакытта да инде татарча аралашабыз. Аллага шөкер, төрле мәдәни чараларны татар телендә алып баралар. Менә татар авылларында инде без русча инде бернинди андый мәдәни чара үткәргән юктыр инде. Аннан соң инде билгеле яшь балалар бакчасында инде бөтен нәрсә инде рус телендә барганга күрә инде рус теле дә инде әкренләп безнең Яулап ала бара. Һәм ул шул телефон, гаджетларда да балалар рус телен карап, Әлбәттә, менә шушы телебезнең әзрәк югалып калуы хәзерге вакыттагы гаджетлар белән, чөнки инде кеше мәгълүматны ала, күз аша, колак аша, күреп, тыңлап ала шулай бит инде. Кызганычка каршы, менә әлбәттә, ул менә соңгы вакытларда Татарстан ягыннан күтәрелә башлады. Балаларга инде яшьләр өчен контент дип әйтгәндә, шушы Шаян ТВ мисалында булсынмы, башка нәрсәләр булсынмы, мультфильмнар булсынмы, шушыны безнең балаларның күз алдына китереп куйсак идек, алар шушыны карасалар, шуны күрсәләр иде. Бу инде интернет селтәрдә әлбәттә бар, бу яхшы, телефон приложениеларында да бар. Шул вакытта бүгенге карасак, инде күпчелек менә халык, ул карый спутниковый телевидение, безнең инде Татарстан Яңа гасыр каналын без карыйбыз. Менә шушы Шаян ТВны да шунда кертеп булмас микән? Чөнки бу телебезне саклап калуда, үстерүдә бик зур ярдәм итәчәк. Һәм инде бүгенге бала ул карасак, әгәр дә безне карусель караса инде көне буе, ул инде безнең карусельдә нинди тел, ул шуны сөйләшәчәк. Бәлки булыр да ул, ләкин хәзерге вакытта шулай ук Татарстан Яңа гасыр телеканалында Шаян ТВ көн сайын билгеле вакыт аралыгында күрсәтелә. Нәкъ чит төбәкләрдә яшәүче балалар өчен яисә инде кемнең мөмкинлеге юк, шул интернет аша карый алалар, махсус кушымталары бар Шаян ТВның. Шуңа күрә бу очракта теләк булган вакытта дип әйтик, инде балалар да карый аладыр. Мәктәпләрдә менә шул ук телне үстерү буенча ниндирәк эшләр алып барыла, телне саклау буенча мәктәпнең дә роле зур бит. Без аңлашыла, шул балалар алар барыбер күп вакытны мәктәпләрдә һәм белем бирү йортларында үткәрәләр. Ниндирәк юнәлештә эш алып барасыз? Мәктәпләрдә без бәйгеләр үткәрәбез. Безнең инде бөтен бәйгеләр дә рус милләтеннән балалар булса да, барыбер алар инде хәзер әзме күпме бар татарча аңлыйлар. Шуңа күрә бу бәйгеләрдә алар бик теләп катнашалар, үзләре теләп инде. Аннан кичәләр үткәрәбез инде.
Аннан менә балалар бик яраталар олимпиадага килергә. Менә мин татар теле инде 98 елдан бирле мин олимпиадага киләм. Анда минем балаларым лауреат исемендә алып кайттылар инде. Җиңмичә кайткан елыбыз бик сирәктер дип уйлыйм. Я призер, я җиңүче, я менә лауреат исеме алып кайталар. Мәктәптә инде шуннан да балалар, рус балалар да татарчарак сөйләшергә тырышалар. Дұрыс балаларда демек үйренейін. Әйе, бик тырышып үйренелер. Әгәр дә форазласақ, бір никадәр, менә киләчәк ничек күрәбез икән? Без әйттек инде соннар турында монда, аңлашыла. Ләкин соннар бер, ә мөхит икенче бер бит. Менә сез әйттегез, күпме дәрәҗәдә татарлар да берләштерә дип, шул ук башка милләт вәкилләрен җыеп, бергә аралаша башлар, уйнап, гореф-гадәтләр дип. Менә Киров өлкәсендә бу шул ук традицияләр саклану, гореф-гадәтләрне саклап калу эшчәнлеге ничегрәк килгән Язла ханым? Традициялар, гореф-гадәтләр саклана, без аны менә инде бала туганнан башлап баланың канына сеңдереп киләләр безнең гаиләләр. Ул яктан безнең менә тыныч без үзебез. Аннан соң менә шушы бүтән чаралар, менә бу этнографлар слеты регион ара, Балташ районы бик теләп килә инде анда. Менә бу биткәнче менә шушы үзебезнең халкыбызның гореф-гадәтләрен, бүтән теге тарихын, көнкүрешен саклауга багышланган. Анда менә ничек итеп татар үйләр салу буенча ничек эшләгәннәр, элек ничек өйне салганнар, хәзер салганнар, нинди элек милли ашлар булган хәзер, нинди киемнәр элек кигәннәр, хәзер ул киемнең элементлары калганмы, юкмы? Менә бүтән темаларны күтәрәбез. Менә бик теләп катнашалар. Һөнәрчелек, элек нинди һөнәрчелек булган? Ул һөнәрчелекләр хәзер сакланамы, нишләп сакламый балаларга менә шушындый проблемный сораулар биреп, аларның менә уйланырга без менә Шулай, монда эшләр кирәк, сабан туй белән генә бит не бар, Юк, сабан туй белән генә булмый. Аннан соң фәнни-гамәли конференциялар ел сайын уза. Без аның белән җыентыкта чыгардык инде. Шушы җыентыклар, шушы аларның эшләгән эшләрен фәнни телдә язалар. Күп мәгълүмат библиотекаларда утырып, күп чыганаклардан алып, тирәнтен өйрәнеп, һәм менә шушы конференцияларда аудиторияга чыгып үзләре өчен татар телендә сөйлиләр. Яшьләргә, балаларга сеңдерү өчен ничек бара икән, Гөлнар ханым? Монда бит без әйттек, менә сезнең өлкәдә аеруча күзәтелә дип, шул ук башка милләт вәкилләре белән катнашынкаклар күбәя дип. Менә аңлату эшләре алып барыламы? Шул ук үзеңнең милләт вәкиленә өйләнү яисә кияүгә чыгу күренешен ничектер яңартып җибәреп булмыймы? Яисә инде бу кем башкарырга тиеш бу эшне? Менә Язила ханым әйтеп китте инде, димәк баланы тәрбияләү ул инде бишектән үк башлана. Димәк инде без кичкенәдән аларга инде менә бишек җырлары җырлап инде үсә төшкәч инде балалар бакчасында шулай ук инде татар гореф-гадәтләрен инде үстерә барсак, димәк инде алар үскәч инде татар милләтенең чын вәкилләре булырлар дип ышанабыз инде. Ләкин менә әйтеп китте инде Язила ханым, төрле йолалар, гореф-гадәтләр бездә сакланып килгән. Менә без мисал өчен генә китерәм, без кичкенә вакытны инде сабан туйны гына беләдерик. Ә үсә төшкәч инде менә хәзерге вакытта инде без балалар ничектер инде менә авылны бетерәсе килми. Шушында инде менә безнең үзебезнең авылдагына да менә куаз мәләре үткәрелә. Онда да инде яшьләрне дә өлкән буынны да бергә катыштырырга тырышабыз. Инде карга боткасы, менә моңарчы юк, анда инде балаларны җыеп карга боткасы үткәрделәр. Аларга әле яңа бәйрәм. Димәк инде балалар безнең бәйрәмнәрне бик яраталар. Шуңа күрә алар андыйга бик теләп катнашалар. Нәүрүз бәйрәмнәре бер елны да калган юк. Янәшә тирәдәге татар авылларында Нәүрүз бәйрәме сез яз булмый торгандыр да инде. Без инде менә шушы гореф-гадәтләрнең яшәп килүенә бик шатланабыз. Димәк инде шушы мөхиттә тәрбияләргә тырышабыз дип әйтәсе килә. Нияз хәзрәт, дини бәйрәмнәргә мөнәсәбәт ничегрәк бүген? Дини бәйрәмнәребез, әлхәмдүлилләһ, менә шушы дини бәйрәмнәр безнең динебездә инде иң зур бәйрәм, әүләттә Ураза гыйде белән Корбан гыйде шулай бит. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям һәр атна була торган бәйрәм җомга көне. Дини бәйрәмнәр, әлбәттә шушы бәйрәмнәрдә безнең менә Татарстан белән чиктәш районнарда урнашкан бит инде, хәтта ки Татарстаннарда күбесе бит инде кайсы Казанда эшли, кайсысы шул якта эшләүчеләр инде бәйрәмнәребезгә кайтып, дини бәйрәмнәр вакытында мәчетләр тула, кайыр вакытта әле урамга да чыгучы вакытлар булгалый. Шушы бәйрәмнәрдә халык инде актив катнаша, һәм инде яшьләр дә катнаша. Без инде шулай ук яшьләр өчен дини зур бәйрәмнәрдә бер кызыксыну чаралары да үткәрәбез. Анда килгән балага туңдырмамы, шоколадмы яисә пакетын әзерләп таратабыз. Аны бер бәйрәмгә килгән бала уже икенчесенә әйтеп, ансына тагын икенчесенә ярып килә. Менә бу да ни. Һәм шулай ук инде менә динебез кешене туганнан башлап
Дөньяга кадәр бергә бара бит инде. Һәм бала бу дөньяга килү белән дә исем мәсьәләсе килеп туа. Менә бу чараларда, җомга вәгазьләрендә, халык вәгазьләрендә халыкка аңлатабыз, безнең үзебезнең исемнәр, татар исемнәре, үзебезнең милләтебезнең алып калдыра торган исемнәрен турында уйларга һәм уйламыйча, яңгырашына гына кызыгып, төрле милләттәге кайдандыр була шундый чираклар, киләләр, менә шундый исеп куй кушыйк дип, без аңлата торгач, мәгънәсен беләсезме? Юк, матур яңгырый бит диләр. Инде әйтеп күрсәткәч мәгънәсен, әйдә карыйк әле, бүген бар бит, менә интернетта бар, нидә бар, кирип карыйлар, кара була икән диләр. Күп очракта безгә имамнарга инде шушылай дип сөйләштек, мондый исемнәрне кушмаскарак, кушмаска, чөнки инде мәгънәсе начар булса, Пәйгамбәребезнең хадисте бар, ул үзеннән начарлыкны тартып торыр дигән. Һәм шулай гына никах алдыннан да яшьләр белән без алдан сөйләшәсе килә. Алдан сөйләшүне менә никах дип киләләр. Без инде никах алдыннан анда башта килегез хәзрәткә, имамга сөйләшегез бөтен нин шартларын. Чөнки инде хәзерге вакытта кызганычка каршы аерулар бик күбәя, һәм бу бик зур бер глобаль проблема. Шушыны булдырмас өчен менә никах алдыннан яшьләр белән дәресләр алып бару, ул яхшы нәтиҗә бирә. Сеңсен иде яшьләргә дә шул мәгълүматлар дин ярдәмендә дә бәлки менә бу проблеманы күпмедер дәрәҗәдә хәл итеп буладыр. Яшьләр турында сөйләдек, тел турында сөйләдек, шулай ук менә телне саклап калабыз дибез. Әти-әниләр ниндирәк мөнәсәбәттә икән? Хәзер бит сөйләү мөмкинлеге дә бар телләрне. Менә бу ситуациядә әти-әниләр үзләрен ничегрәк тота икән? Татар телен үстерү буенча. Безнең менә үзебезнең мәктәбебездә татар теле укытылганлыктан инде безгә бит инде башка төбәкләрдән киләләр, урнашып калалар авылда, чөнки эш бар. Шунда балалар белән күп балалы гаиләләр киләләр. Менә әле хәзердә 3 балалы гаилә килде, өчесе дә инде урыс милләтеннән. Без татар теле белән укыткачынан алар татар телен өйрәнмичә булдыра алмыйлар инде. Әти-әниләрнең буларга каршы килмиләр, сүз әйтмиләр, Аллага шөкер. Бала үз телен белергә, үз гайрәт-гадәтләрен сакларга тиеш дигән фикер белән яшиләр бездә әти-әниләр. Һәм киләчәк ничек күрәсез сез шул мәктәпләрдә, шул милли мәсьәләләрдә дип әйтик, киләчәк якты күренәме? Мин алай начар дип әйтмәс идем. Яхшы, чөнки менә бездән үзебезнең яктан алган белемнәрне дип әйтик инде, күп балалар безнең менә Казанга китәләр. Монда Казанга киләләр дә алар, күбесе шушында урнашып калалар. Бигрәк тә кызлар инде, егетләребезнең кайтканнары да бар авылга. Һәм менә бу балалар, алар бит инде үзләренең диннәрен югалтмыйлар, үз телләрен югалтмыйлар. Авылга балаларны кайтарып куялар, балалар рәхәтләнеп татарча сөйләшеп, иптәшләр белән бергә йөриләр инде. Нархам, сез ничек уйлыйсыз? Менә бу Киров өлкәсендәге нәкъ менә татарларның дип әйтик, һәм милләтне саклап калуда аларның роле ниндирәк, һәм киләчәкне сез шулай ук ничегрәк фаразлыйсыз? Төрле яктан карарга була. Шунлыкта да инде Әлфия ханым әйтте инде, менә бала күбесе укыган укучылар безнең Казан якларына китеп төпләнеп калалар инде. Киләчәк берничек тә ул ямьсез, караңгы була алмый. Һәрбер кеше инде үзенең менә шушы барсы да әйбәт булыр дип уйлыйсы килә инде. Һәм моның өстендә эш башкарасыз да инде сез. Әгәр дә нәтиҗә ясап әйтсәк, тулай менә Киров өлкәсе татарларының милли үзенчәлекләрен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таяну нуктасы булып тора? Мин үзем бик оптимист кеше. Менә шушы халык санын алдында торабыз, бик зур вакыйга була бит инде татар халкы. Мин инде менә килгәндә дә сөйләшеп килдек. Менә бергәләп киңәшләшеп инде ничек инде безнең татарлар үзләрен бүтән милләт кешесе итеп яздырырлар дип, бу булмаячак. Барбер татарлар булыр, алар үзләрен татар итеп яздырырлар, безнең татарларыбыз яшәр, һәм халык санын киметмәбез дип уйлыйм. Татарларның язмышы әлбәттә башка регионнарда яшәүчеләрдән дә тора. Киров өлкәсендә яшәүче менә шундый милли җанлы активистлар ярдәмендә башка милләтләр дә үсештә булсын дигән теләктә саулашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.